Рахмет. Спасибо. Зәйдә яшәүче Илшат абый Газизҗанов коронавирустан прививка ясатып сертификатның кагаз вариантын алу өчен күп функцияле үзәккә килгән. Шушы көннәрдә ул ерак юлга чыгарга җыена. Телефонга гына ышанып булмый ди Илшат абый. Я завтра хочу уехать в Азнакаево. Вторую прививку вчера сделал. И сегодня хочу получить, чтобы там, если возникнут вопросы, чтобы у меня был этот самый сертификат. Күп функцияле үзәктә электрон хезмәтләрдән файдалана һәм смартфоннар белән эшли алмаган өлкәннәргә сертификатның кагаз варианты бирелә. Сертификат әзер булганын озак көтеп торырга кирәкми. Менә вот здесь язган Газизьянов Ильшат Максумович, а имя сертификат, то, что я сделал ревакцинацию, вторую прививку сделал и могу смело общаться с людьми. Ил буенча барлык сәламәтлек саклау оешмалары өчен сертификатның бердәм кагаз варианты расланды. Ул вакцина ясатканнарга, авырганнарга яки сәламәтлеге буенча прививка ясата алмаучыларга бирелә. Адлия Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.